Исәнмесез, хөрмәтле караучылар һәм укучылар. Без инде сезнең белән 3нче дәресебезне башлап җибәрәбез. 3нче дәресебез безнең кубыз дигән уен коралына багышланачак. Кубыз ул гомумән нәрсә? Беренче гомуми лекцияда мин аны сөйләп үткән идем. Кубыз ул музыка уен коралы, шул исәптән безнең халыкта да булган уен коралларының берсе. Дөресен әйткәндә, тагын искәртеп үтәсем килә, әлеге уен коралы бөтен дөнья буйлап һәр халыкта кулланышта булган. Ул элек ясалган агачтан, сөяктән, шул исәптән, хәзер инде хәзерге дәврдә тимерне үзләштергәннән соң кешеләр аны тимердән дә ясый башлый. Кубыз ул иң гади, бер үк вакытта иң гади һәм шул ук вакытта иң кыен уен коралларының берсе. Хәзер сөйләп үтәм. Гадилеге нәрсәдә? Күрәсез, ул гомумән алганда җиңел, кечкенә, ике өлештән тора. Берсе нигезе һәм нигезгә ябыштырылган язычок, ягъни телчек була инде, димме? Телчектән тора. Уйлап карасак, уйнарлык нәрсә дә юк, сугып кына торырга кирәк. Монысы гадилеге. Авырлыгы нәрсәдә? Уйнаган дәврдә без кеше организмын, ягъни бу чакта инде мин үземнең организмны тулаем кулланырга тиеш булам. Ничек кулланам? Без әйтеп үткән, өйрәнеп үттек бит. Нинди генә музыка уен коралы булмасын, куышлык кирәк, ягъни резонатор. Кубызда дагы шул хәл, резонатор ролен бу чакта минем авыз куышлыгы, үпкә, гомумән минем организм үти. Мәсәлән, бер яңгыраш. Безнең озынлык үзгәрми. Курайлар сыман без өйрәндек, озынлык үзгәрә барган саен, нота да үзгәрә. Монда озынлык үзгәрми. Ул ябыштырып куелган, мин аны кысмыйм да, нитмим дә. Озынлык үзгәрмәгәч тә безнең нота үзгәрми дигән сүз ничек үзләштерергә, ничек яңгырашка китерергә. Безнең бу очракта әлбәттә сузык авазлар ярдәм итә. Мәсәлән, калын сузыклар А, О, И дигән авазлар безнең авыз куышлыгын зур ача, име? Димәк, безнең, мисал өчен кул белән күрсәтәм, бу чакта авыз куышлыгы киң ачыла һәм зур. А, О, И дигәндә, име? Нечкә сузыклар, ул да булса И, Е дигәндә безнең авыз куышлыгы йомылып беткән сыман. Ул бөтен сузык авазлар әлеге уен коралында уйнаган дәврдә үзләрен сиздерә, үзләрен ишеттерә. Мәсәлән, мин каты сузыкларны уйныйм. Хәзер нечкә сузыкларны. Аермасын сизгәнсездер. Безнең авыз куышлыгы, ягъни резонатор үзгәргән мизгелдә, ул кубызга дагы үзенең тәэсирен ясый, вибрациялау рәвешендә үзгәрә кубызның. Әлеге уен коралы нигә безнең халыкта кулланышта калмаган? Дөресен әйткәндә, әлеге сорауга җавапны белеп тә бетермибез, әмма тугандаш халыкларда ул сакланган. Кубызлар, ягъни алар әйткәндә шаң кубыз, мәсәлән, шул казах, үзбәк халкында үзенең актуальлеген дәвр ичендә югалтмаган. Белгиле бер этап ичендә үзенең актуальлеген югалтмаган һәм кулланыштан чыгып калмаган. Хәзер минем кулларымда гына түгел, гомумән өстәлдә тимер кубызлар сез күргәнчә, ул ике өлештән тора, нигезе һәм язычоктан. Кубызлар курайлар сыман. Размеры кичерә барган саен, нотаның яңгырашы югарыга таба менә. Сезгә хәзер шуны күрсәтеп үтәм. До нотасына киләнелгән кубыз. Шундый яңгырашка ия до нотасына киләнелгән кубыз. Безнең тугандаш халыкларыбыз, Саха, Тыва яклары әлеге уен коралын югалтмаганнар, шул исәптән алар аны кулланалар. Кубыз формасы буенча кыл кубызны да хәтерләтә. Кыл кубызны без киләсе лекцияләрдә үтәчәкбез. Шулай ук нәзек грифтан башлана дип әйтәбез, һәм монда корпусы юанаеп китә, резонатор өлеше, име? Сезгә хәзер бер сорау бирәсем килә. Безнең милләттә үз урынын алган кайсы музыка уен коралы белән кубыз бәйле? Әлеге уен коралы безнең хәзер инде халкыбыз кулланышында үз урынын алган. Шул исәптән халык уен коралы дип тә генә әйтеп йөртәләр. Баян, гармон,
һәм шундый рәвешле яңгырый торган уен коралларның туганы ерак бабасы дип әйтеп үтәм. Аңлатам, нигә шулай? Безнең менә бу очракта бер нота, ул хәрәкәткә килә сукканнан соң. Гармун очрагында безнең һәрбер кнопкага дип әйтик инде. Безнең шушындыйлар яисә 4, яисә 5 була. Яны 1 дип алыйк, һәр кнопкага 1. Biz күрекләрне таткан дәвердә кнопкага бассак, җил хисабына безнең вибрацияга килә дә, шушындый кичкенә кубызчыклар хәрәкәткә килеп, яңгыраш барлыкка килә. Шуны исәптә тотарга кирәк. Кубыз bir баянның, bir гармунның эчендә 100гә кадәр, 200гә, 300гә кадәр шундый кичкенә кубызлар урнаштырылган булырга мөмкин. Ул инде мастерыннан тора, остасыннан тора ничек ясаганы. Әмма шуны унутмаска кирәк. Кубыз баяннарның, гармуннарның бик ерак бабасы. Киләсе кубызлар минем гомумән бер нәрсәсе белән аерылмый диярлек, әмма дә ләкин алар үлчәме белән, ягъни размеры белән аерыла. Исәптә тотканча безнең кичерәк була барган саен яңгыраш югарырак. Монысы инде безнең соль нотасына килгән кубыз. Соль нотасына килгән кубыз. Игътибар итеп үткәнсездер, безнең кубызда уйнаган дәвердә ритмнар үзгәрә, сулыш үзгәрә һәм сулыш тагын безнең язычокларга нигезенә түгел, язычокларга өстәмә басым ясый, шуның нәтиҗәсендә өстәмә дулкыннар барлыкка килә, вибрация дип әйтәсем килә. Һәм ул шуның белән дә бер аерым үзенчәлек булып яңгырый әле уен коралы. Без әйтеп үттек, сузык авызларын кулланабыз, калын сузыклар, нечкә сузыклар, һәм инде хәзер сулышында истибез. Шуның аерым мисалын күрсәтеп үтәсем килә. Калын сузыклардан гына уйныйм. Калын сузыклардан үзгә, Кайсы берсе А дип яңгырый, кайсы берсе О, кайсы берсе И дигәндә безнең яңгыраш гомумән башка. Моңа тагын бер йогынты ясый, ул да булса кешенең тамагы ябылырга мөмкин, ачылырга мөмкин. Әлбәттә, ул ачылган вакытта безнең куышлык зурая, резонатор куышлыгы, ягъни авыз куышлыгы ябылган мизгелдә ул кичерәя. Кайчан безнең тамак ябыла? Һәр кешенеке ул ябыла. Мәсәлән, йөткергәндә без йөткереп карыйбыз. Шул мизгелне без саклап калып, тотсак, безнең авыз куышлыгы минимум дәрәҗәдә ябык була. Менә булайрак. Күз алдап күрсәтәм, менә. Йөрәк формасы булсын, менә. Тамакны яптык, тамакны ачтык. Шуның мисалында ул өстәмә куышлыкны үзгәртүгә өстәмә ярдәм ясый һәм шуның нәтиҗәсендә кубыз гомумән башкача яңгырый башлый. Хәзер инде нечкә сузыклардан торган бер әйләнеш уйнап күрсәтәм. Ахырына ишетәсез И. Шушы сузык авазлар нәтиҗәсендә безнең кубыз гомумән башкача яңгырашлый, бер генә нота түгел, гомуми көйләр уйнап була, ритмның үзенчәлекләрен күрсәтеп була. Һәм алдарак әйтеп үттем, сулыш. Сулыш кубызда уйнаганда бик мөһим. Мәсәлән, мин хәзер сезгә сулышсыз уйнап күрсәтәм. Хәзер әз генә сулышны өстим икән. Шуны да исәптәп үтәргә кирәк. Менә шушы бүтән үзенчәлекләрне генә кулланган очракта, ул да булса сузык авазлар, кешенең тамагын ачу, ябу нәтиҗәсе, кешенең сулышы, бүтән шу үзенчәлекләрне, нюансларны кулланган очракта без кубызның бүтән мөмкинлекләрен күрсәтә алабыз.
Мына шушы инде аның иң төп авырлыгы булды. Безгә юктан дип әйтә алмыйм, әмма юктан бар кылырга кирәк. Бу чакта безнең юк дәрәҗәсе дип тә түгел, кичкенә генә күләмнән без бүтән музыкаль байлыкны, музыкаль үзенчәлекләрне күрсәтә алабыз. Ишетеп үткәнсездер, әлеге уен кораллары кубызлар дип әйтәсем килә, башка уен коралларына гомумән охшамаган. Нәрсәгә шулай? Кубыз ул гомумән дала мәдәниятенә күбрәк бәйле уен коралы. Дала мәдәнияте дигәндә, менә шул кубызда уйнаганда, күзләрегезне йомсагыз, күп очракта шундыйрак мәдәният күз алдына килә. Дала, чүл, урман, агачлык, әз генә кошлар сайравы булырга мөмкин. Шуңа күрә әлеге уен коралы бик мөһим булган ул заманда безнең халкыбыз эчендә, мәсәлән, шул борынгы гасыр дип әйтәсем килә, 9нчы гасырга кадәр, безнең ислам диненә кадәр күп очракта, күп халыкларда дип әйтәсе килә, күп аллалык дигән нәрсә булган. Һәрбер әйбернең көченә ышанганнар. Мәсәлән, җил көче бар дип уйлаганнар, ут көче, су көче, һава көче, үсемлекләр көче. Шушы уен коралы ул дәвердән бирле яшәп килә. Сез аны игътибар иткәнсездер. Аның яңгырашында без башка уен кораллары сыман бернинди ачык көйдә ишетмибез. Ниндидер шундый мелизматиклардагы, бизәкләрдәге ишетмибез. Без аның яңгырашында күбрәк дала, чүл, урман, менә шундый җиргә якын, шундыйрак яңгырашлы уен коралын ишетәбез. Шундыйрак яңгырашны ишетәбез дип әйтәсем килә. Кайсы бер мизгелдә аны кош сайравында ишетеп үтәргә мөмкин. Шуны исәптә тотарга кирәк, әлеге уен коралы бүтән халыкларда да булган һәм ул иң борынгы музыка уен коралларының берсе. Киләсе кубыз. Гомумән алганда шул ук материал, бер нәрсәсе белән аерылмый, әмма дә ләкин әз генә кечерәк. Хәзер үзенчәлеге турында кыска гына мәгълүмат әйтеп үтәсем килә. Монысы безнең C нотасына килгән кубыз. Сез игътибар иткәнсездер, безнең уен кораллары кыскара барган саен, аның яңгырашы үзгә һәм әзрәк заманча музыкага охшашрак дип әйтәсем килә. Мәсәлән, менә бу уен коралларының, кубызларның бер үзенчәлеге. Хәзер менә C нотасындагы кубызның үзенчәлеген ишетеп үтегез. C нотасына килгән кубыз. Әлеге уен коралында безнең милләт кешеләре дә оста уйнаганнар. Әлбәттә, без борынгы дәвер кешеләрен белмибез, аларның язмалары дагы, фотосурәтләре дагы юк, әмма дә ләкин хәзерге музыкантлар арасында кубыз уен коралын үзләштергән кешеләр бар. Яхшы үзләштергән дип әйтәсем килә. Шулар арасында аерым урынны алып тора әлбәттә Рөстәм абый Вәлиев. Ул да булса виртуоз баянчы, гармончы, әмма дә ләкин ул шәхес баян гармоннар белән генә шикләнмәгән, ул үзенең асылын аңлыйсы килгән, үзенең асылына кире кайтасы килгән, шундыктан үзләштерә башлаган курайларны билгеле бер дәвердә, төрле курайларын дип әйтәсем килә. Шул исәптән кубызларны. Кубызларда уйнаганда әйтеп үткән идем, алда сөйләгәндә, без гомумән әйткәндә, кубызда уйнаганда без сүрәтлибез. Башка уен коралларында без музыка белән сүрәтлибез билгеле бер әйберне, әмма кубыз очрагында без билгеле бер әйберне күз аллыйбыз. Нәрсә дип? Ул да булса урман, чүл, дала, җил. Менә шул бүтән сүрәтләүләр кубызда бик ачык ишетелә һәм бик яхшы чыга. Шуны да әйтеп үтәсем килә, Рөстәм абыйның кубызда уйнаган язмалары интернет челтәрләрендә бар. Кубызның барлык үзенчәлекләрен сөйләп үттем. Сулыш, кеше организмы, бу чакта минем организм. Бөтенесен кулланган чакта нинди яңгыраш килеп чыга. Сөйләдем, әмма уйнап күрсәтмәдем. Менә хәзер инде ниһаять әлеге яңгырашны сезгә сүрәтләп үтәсем килә.
Hürmetli оқушылар, қараушылар, біздің шулың білән 3-ші лекциябыз ақырына якынлашты. Әлеге лекциябыз біздің қобыз деген музыка ойын құралына бағышланды. Иң төп нәрсәләрне истә калдырырга кирәк. Ул да булса, қобыз бүтән халыкта булган музыка ойын коралларының берсе һәм иң борынгы ойын коралларының берсе санала. Әлеге музыка ойын коралы безнең халыкта яхшы дәрәҗәдә сакланмаса да, аны хәзерге милләткә, хәзерге мәдәниятебезгә кайтару өстендә эшлиләр. Шуңа сөенеп, музыка ойын коралларын үзләштерик.